Тукайның бөеклеген мин олыгайгач кына аңладым. Без мәктәптә укыганда, гадәттә, аның социаль темаларга язган шигырьләрен укыталар иде. Соры кортларга китмибез, тагын шундый берничә шигырен. Ә менә аның бөеклеген раслый торган, җан әрнүе белән язган шигырьләре аларның читтәрәк кала иде. Менә олыгайгач, язучы булгач, аның әсәрләренә, шигырьләренә кабат, кабат кайтып уйлангач, чыннан да ул безгә, татар халкына Ходай тарафыннан җибәрелгән пәйгамбәрдер дигән фикергә килдем. Халыкның уйлануын, аның өзгәләнүен, аның үткәнен, киләчәген шушы яшьтә, 20, 25, хәтта 27 яшьтә үлгән яшендә дә шулай аңлау, ул һәрбер адәм баласына бирелмидер. Ул бары тик пәйгамбәрләргә генә биреләдер. Минемчә, һәрбер татар, үзен татар дип санаган татар, Тукайны кабат-кабат укып, үз язмышы турында, халык язмышы турында уйланырга тиештер. Мин ишеттем, чит илләрдә бик күп татар гаиләләрендә Тукайның портреты түрдә эленеп тора дип. Менә без дә Тукайның ватанында яшәүчеләр менә бу эшне эшләсәк иде. Әйе, Тукайның портреты, аның портретлары гаҗәеп тәэсирле, алар битараф түгелләр берсе дә. Менә шушы портретлар татар өенең түрендә эленеп торсын иде. Без үзебезне Тукай белән чагыштырып карарга, Тукай үрнәгендә балаларыбызны, киләчәк буынны тәрбияләргә тиешбез.